Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Быел без әдәби киңлектә бик зур вакыйганы билгеләп узабыз. Ул да булса Татарстанның халык шагыйре Сибгат Хәкимнең тууына 110 ел тулу. Шул уңайдан студиябездә кунакта Сибгат Хәкимнең Әтнә районындагы Күлле Киме авылындагы музей җитәкчесе Гөлсинә Хәкимуллина. Хәерле көн, Гөлсинә ханым, Шәмсез. Гөлсинә ханым, иң әүвәл Сибгат абый Хәкимнең тәрҗемәи хәлен искә төшереп узыйк әле. Яшь буын арасында аны белеп бетермәүчеләр дә бардыр бәлки. Менә шул уңайдан сөйләп узыйк әле тормышы турында. Татарстанның халык шагыйре, РСФСРның Максим Горький исемендәге премиясы, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге премиялар лауреаты Сибгат Хәким, Казан губернасы Царьво-Кокшайский өязе Күлле Киме авылында гади крестьян гаиләсенә туа. Әтисе балта остасы, җирдә эшләгән кеше, җир белән эшләгән кеше, тикмәгә генә ул язмаган. Бөтенләем белән җирнеке мин. Минем барлык нәсел нәсәбем игенчеләр. Җирдән төртеп чыга һәрбер җырым, һәрбер әсәрем. Әнисе Газизә апа искиткеч, балаларын ярата торган, гаиләсен ярата торган, авылдагы кешеләргә булыша торган ярдәмчел хатын була. Алар 7 бала булалар барысы. Моннан нәкъ 100 ел элек бөтен Идел буен тетрәткән ачлык алар гаиләсенә дә зур зыян китерә дисәм, ул зыянына да түгел, фаҗига алып килә. Әтисе 14 яшьлек Рәхим абыйсы белән бәхет эзләп Украина якларына чыгып китә. Өйләнеп кайта алмыйлар. Хәтта каберләре дә билгесез. Шулай ук ачлык елда шешенеп ачлыктан бабасы һәм аның бер кыз туган үлеп китә. Бер гаиләдән 4 кеше, күпме фаҗига. 7 еллык белемне алганнан соң шул ук мәктәптә пионер вожатый булып эшли Сибгат абый. Инде ул вакытта әз генә үзенең шигырьләрендә яза торган була. Һәм үзенең беренче шигырьләрен Фәрит Гасыймов дигән укытучысы на күрсәтеп, аннан киңәшләр ала. Менә ул кеше. Әдәби кичәләрдә үзенең матур шигырьләрен укый. Шундый кичәләрнең берсенә Казаннан яшь кенә матур гына бер кыз килә. Сибгат абый аны булай дип искә ала. Ул кичәдә мин үземнең шигырьләремне укыдым. Кемнәрдер җырлады, кемнәрдер бийде. Шул кешеләр арасында безнең як кешесенә ошамаган, киемнәре белән дә, үз-үзен тотышы белән дә аерылып торган шибәр генә бер кыз бар иде ди. Бу Гадел Кутуйның сеңлесе Хава Кутуева була. Апасы больницада эшли, Зәйнәп Кутуева, Күлле Киме больницасында. Аның янына кунакка кайткан кыз Сибгат абыйның шунда шигырьләр укыганын ишетә. Ахырдан сездә талант бар, егет. Сезгә Казанга укырга китәргә кирәк ди. Һәм 31 елны Казанда татарфакка укырга керә. Бер курс бетергәч, аны педагогия институтына укырга күчерергә күндерәләр. Бу әдәби түгәрәкләрдә йөри, үзенең шигырьләрен яттан укый, бер кайчан да карап укымый Сибгат абый. Яттан белә, алай гына түгел, Тукайны бик әйбәт белә. Рус әдипләреннән, рус классик әдипләреннән Пушкин, Лермонтов шигырьләрендә сөйли торган була. Гаҗәпләнәләр аңа, сокланалар аңа Сибгат абыйга. Һәм менә шулай итеп ул Казанда Муса Җәлил, Гадел Кутуй, Хәсән Туфан, менә шушындый әдипләр белән бергә әдәби түгәрәкләргә йөреп, алар белән дуслашып, аларның үз кешесенә әйләнә. 1938 елда Сибгат абыйның беренче җырлар дип исемләнгән җыентыгы дөнья күрә. Шул елны аны язучылар саясына алалар. 39 елда Габдулла Тукайга багышланган Пар ат поэмасы, 40 елда Шагыйрьнең бала чагы поэмасы аерым китап булып басылып чыга. Шуңа күрә Сибгат Хәким шигърияткә пар атта килде ул дигән сүзне бик еш әйтә торган булалар. Ана сугыш еллары бит әле. Аңарчы Мөршидә апа белән студент вакытта ук таныша, аларны шигырь берләштерә. Мөршидә апа да, хатыны Мөршидә апа да шигырьләр яза торган була. Шуннан
Алар сөйләшеп, аралашып, 1939 елда никах укытып тора башлыйлар. Туй әле безнең соңрак булды дип искала Мөршидә апа. Туйны 40-нчы елны каршылаганда 39-ның 31 декабрында аларның кичкенә генә бүлмәләрендә билгеләп үтәләр. Бу шагыйрьләр җыелган туй була, искитмәле шагыйрьләр җыелган туй. Хәсән Туфан экспромт рәвештә генә шигырь яза. Менә шул шигырьне китаплар арасында Мөршидә апа саклап кала. Шушы шигырьне аларның туйына язган шигырь була ул. Шуннан яңадан бер нине искә алып китәсе килә. Мөршидә апа беренче улы Рөстәм абыйны таба. Больницада моны алырга килергә тиешләр. Шул вакытта колагыбызга ат килгән кебек булды. Ат тавышлары, кыңгырау тавышлары ишетелде. Нинди туй икән дип уйлыйбыз. Мине Сибгат ат белән, кыңгыраулар тагып, бала белән өйгә алып кайтты дип, менә шулай куанып, шатланып, үзенең истәлекләре белән уртаклашкан иде. Әйе, менә бу туйдан соң инде озакта тормый, сугыш та башланып китә, Бөек Ватан сугышы. Сибгат абый 2 көннән соң фронтка китә. Аны озатырга, вокзалга кечкенә бала күтәреп, Мөршидә апа һәм Нәби Дәүлет төшәләр. Башта ул командирлар әзерли торган курсларда була, һәм 42-нче елның майыннан сугышка керә. Калинин, Жев, Курский дугаларында бик авыр нокталарда сугыша Сибгат абый. Искиткәч, шуңа күрә аның язарга да вакыты булмый. Минем язганнарым сугыш вакытында 15-16дан артмагандар, кыска-кыска шигырьләр. Ләкин мин әз булса да, ниндидер язмалар алып бара идем. 43-нче елда Курский дугасында алар югалтылар дип алада дип яза. Сугыштан бары тик 46-нчы елның майында гына кайта Сибгат абый. Арыган, авыру, сәламәтлеге юк, нык какшаган була. Мөршидә апа истәлекләреннән тагын берне китереп үтим. Сибгатны карарга участок врачын чакырдым ди. Бик әйбәтләп караганнан соң шыпырткына чыгып киткәндә миңа. Бик беткән, барысына да әзер булыгыз. 1 айдан артык тормас дип әйтте врач ди. Бик борчылдык дип әйтә. Ләкин Сибгатның әнисе минем кайнанам. Күзендә нуры сүнмәгән, яши әле Аллаһ бирса дип әйтеп, безнең өметләрне, безне күтәрде ди, безне ди ышандырды, инандырды дип әйтә. Сибгат абый сугыш биткәннән соң ул Молдовада Кишиневта калырга, аны үгетлиләр редакциядә. 2 бүлмәкле квартирада бирәбез диләр. Мөршидә апага хат язалар шуннан. Шушында гына калырга уйлыйм дип. Мин аңа шундый киңәш бирдем ди. Молдовия ул татарлар яши торган урын түгел. Сиңа уй җирлеген кирәк. Монда кайтып кара әле дип әйттем ди. Монда да табарбыз. Квартирасы да булыр, барысы да булыр дип, шундай менә акыллы, тәртипле Сибгат абыйны һәр яктан тота торган кеше иде Мөршидә апа. Сибгат абый 43-нче елда Курский дугасындагы барган сугышларда партияга кергән була инде. Менә Курский дугасы аның иҗатында зур поэмалар белән истә калды ул. Менә зур поэмалар иҗат итте ул Сибгат абый шулар турында. Дөрес, башта ул үзенең шигырьләрендә аларны телгә алып китә, ләкин зур поэмалар аның соңыннан языла, зур поэмалары. Сибгат абый гомере буе Тукайны үзенең кыйбласы, устазы итеп күргән кеше. Туган телгә карата да аның фикере менә Сибгат абыйның искиткеч тел ил белән икән дигән публицистик язмасында Сибгат абый мондый җөмләләр яза. Телне дә сагынып булуы турында мин сугышка кадәр бер нәрсә дә белми идем әле ди. Телне дә сагынып була. Башта ук дип әйтмим, башта гомумән сагыну булды. Тел соңрак. Нигәдер таң алдыннан тел искә төште. 1943 елның июль айы. Самолетлар уча, утка тоталар, аталар, пулялар уча. Шул вакытта
ул пулялар миңа зәп-зәңгәр һәм беләсеңме, ул арыш кырындагы башаклар шикелле тоелды дип искә ала Сибгат абый соңыннан. Башаклар ышкан тавыш зыңгылдый, шыңлый. Бу минем арыш басуымны сагынуымнандыр инде ди. Сугыш биткәнгә 40 ел тулыр алдыннан мин яңадан басуда басып торам. Арыш басуы, әкрен генә башаклар чыңлый. Башак чыңлауыннан да сихрирәк, шигърирәк нәрсә бар микән җир йөзендә дип үзенә үзе сорау бирә Сибгат абый. Юктыр. Мин авыл кырыннан тулы башаклар кебек хәзинә белән кайттым. Башаклар чыңгыгына чыңласын иде басуларда, сугышлар кабатланмасын иде дип яза ул. Тел турындагы фикерләре аның каян килә икән дигән сорауга менә булай дип җавап биреп була. Үзенең публицистик язмаларында Сибгат абый безнең авылда оста әкиятчеләр яши иде. Шуның берсе безнең урамнан. Ул Шәйхи карт. Авылның башында ук тора. Серле, һәр вакытта да аска иелеп йөри, сәлам биргән вакытта гына башын күтәрә. Бер әкиятне 3 көнрәттән сөйли иде. Ул искә төшерә. Шунлап та шулай булгандыр. Ә без көтеп ала идек ди. Икенче әкиятче күрше авылдан килә, ул Әхмәтҗан карт. Анысы тагын да серлерәк. Аңа исәнме дип исәнләшәсең икән, арыш басуында йөримәле дип җавап бирә ди. Димәк, ул арыш ипи ашап яши. Икенче бер очрашканда быдай басуында йөрим дип әйтә. Димәк, хәле яхшырган, быдай күмәчләре ашап йөри дип искә ала Сибгат абый. Мин үз кешеләремнең, менә шушы гади кешеләрнең сөйләменә соклана идем. Аларда бер нинди дә начар фикер, начар сүз булмаган. Алар табышмаклар иҗат иткәннәр. Алар әкиятләр чыгарганнар. Алар матур итеп сөйләшә белгәннәр. Аларның бары тик безнең кебек язарга, кагазга язарга гына вакытлары булмаган. Алар аны төрле җирдә, капка төпләрендә, базарларда шешкәннәр, сипкәннәр. Тегермән чираты көтеп утырган төннәрдә аларны очратырга мөмкин булган сөйләмнәрендә. Язмышым рәхмәттән башка бер сүзем юк бу җиргә. Мин риза, бәхил, кулак сал, минем йөрәк тавышына. Мин башка гызырлар белән сине башка идәтмәм. Язмышым үзең айырдың, юк әткәм һәм юк әнкәм. Юк җирдә башка шатлыгым. Әйтче, мин кемнән ким? Әнкәмнән мәхрүм итсәң дә, телемнән итмә ятим. Телемнән итмә ятим. Менә Сибгат абыйның үзен дә хәтерли торгансыздыр. Аны мин дә бераз хәтерлим. Ул шул кадәр сабыр, тыйнак, тыныч, ниндидер пәйгамбәрләрчә бер олпат кеше иде. Шулаймы? Искиткеч. Сибгат абыйны мин үзем аның белән беренче курста укыганда таныштым. Казанда, тиб бинада студентлар белән Хәсән Туфан һәм Сибгат Хәким очраша дип безне чакырдылар. Инде мин горурланып утырдым анда, әйтем, якташым бу минем Сибгат абый дип. Тыйнак, сабыр, басыңгы, искиткеч. Мәктәпкә берничә мәртәбә кайтты Сибгат абый, анда да әкрен генә коридордан йөри. Мин кем, мине таныйлар микән, беләләр микән дигән фикер белән түгел. Тыйнак кына, искиткеч тыйнаклык хас иде аңа. Инде менә юбилей елы чаралар турында да әйтик әле, менә быел 110 еллыгын билгеләп үтәбез икән. Бу музейда гына түгел, бөтен Әтнә районында узган чаралар турында әйтеп китәм. Һәр мәктәптә, балалар бакчасында, мәдәният йортларында, китапханәләрдә төрле чаралар үткәрелде. Районыбыз буенча булды бу. Бу безнең Күллеке мәктәбендә генә түгел. Тәрбия сәгатьләре, сочинениялар Сибгат абый турында конкурс үткәрелде. Шигырь сөйләүчеләр конкурслары, сәнгатьле шигырь сөйләүчеләр. Шуннан соң әдәби музыкаль кичәләр. Менә искиткеч матур әдәби музыкаль кичәләр булды. Иң зур бөтен районны шаулатып үткәргән беренче мәртәбә
Сибгат чишмәсе дигән конкурс игълан иттеләр. Мәдәният бүлеге җитәкчесе, Әтнә туган якны өйрәнү музее җитәкчесе бергәләп менә шушы конкурсны игълан иттеләр. Беләсезме, 100дән артык кеше гариза китерде Шул шул. әдәби конкурсмы? Әйе, шигырь сөйләү конкурсы. Сөйләү. Шигырь, сәнгатьле шигырь сөйләү конкурсы Субханалла. булды бу, әйе. Йомгаклау өлеше финалы 1 декабрь көнне Күллекимедә Сибгат Хаким музеенда уздырылды. Бик зур чара, бик матур. Андый чараның әле булганы юк иде бездә. Менә искитмәле кеше теләп катнашты. Русчада, татарчада аның шигырьләрен сөйләделәр. Хәтта Марый телендә дә Күллекиме мәктәбе укытучысы Марый телендә дә Күги поэмасыннан үзе укыды. Шундый зур чара булды, искиткеч. Шуннан да менә Сибгат абыйның авылда Күллекимедә төшкән фотосурәте бу язучы Ренат Сафиевич Мөхәммәдиев белән төшкән әйме? Әйе. Кайсы ел икәнен сез үзегез хәтерлисездер инде? 81 елда. 81 ел. Менә бик тә кызыклы фотосурәт. Ул авылына еш кайтып йөргән икән. Менә аның фотосурәтләре монда да бар әле. Авылдашлар белән күрешү мизгелләре, Күллекимедәге мизгелләре. Сибгат абый, Рәшидә патронда да әйтегез. хәзер әйтеп үтәм, Сибгат абый авылга бик еш кайта иде. Авылга бер генә түгел, берничә тапкыр кайтып киткән ул элегрәк. Соңгы елларда инде ул Сирәгрәктер, әйе, сирәгрәк, елга бер мәртәбә. 83-84 елларда колхозның гомуми җыелышына да алып кайталар иде Сибгат абыйны. Сибгат абый үзенең публицистик әсәрләрендә булай дип язган. Ерактасың киме, читтә, юллар өзек, күперләр юк сиңа кайтырга. Мин кайтам. Мине бу якның юллары гына туктата алмас. Студентлар да кайта, ялга шахтерлар да кайта, һәммәсе дә сиңа кайтырга тырышалар дип яза. Менә Сибгат абыйның шул гомуми җыелышка бер вакытны шуның кадәр көчле бураннар була иде, юл изелә. Шуның хәтле яз көз яңгыр ява иде, тагын юллар юк. Трактор көпчәге яртылаш күмелгән юллардан кайта иде. 150 тракторны утыртып алып кайттылар. Беләсез, менә Сибгат абыйны бик хөрмәт итеп яшәде безнең авыл халкы. Менә бу рәсемнәрдә дә Сибгат абыйның авылдашлар белән очрашуын күрәсез. Аны булай дип искә алалар. Әкрен генә урам буйлап үтә, кырлар басуларына әйләнә. Чишмә буена төшә. Шул чишмә улагы өстенә утырып, ял итәргә яраткан Сибгат абый. Үргә менә авылның башында безнең Күллекимегә җитәрәк 2 километр чамасы эш үрмнәсе бар. Аны җәяү кайткан кеше генә белә, җәяү йөргән кеше генә белә ул үрләрне. Нинди озын һәм нинди авыр икән. Сибгат абый авылдан шул үргә чыгып йөрергә яраткан. Үргә менеп, шуннан тирә-юньне карарга, басуларны, кырларны карарга, авылны карарга яраткан Сибгат абый. Үрләреңне менгәч дигән шигыре димәк, шунда туган икән. Үрләреңне менгәч туган ягым рәшән белән битем юдың син. Һәр вакытта бергә уртаклаштың, барын юган син. Менә күрәсез, нинди мәгънәле сүзләр. Шуннан менә монда авылдашлар белән очрашу мизгелләре. Әйе, геройлары аның әсәрләрендә бик күп урын алган. Сары капкалы поэмасында Сәләхи абый турында яза ул. Тәрәзә рамнарындагы Гыйлметдин абый. Гыйлметдин ясы юл тәрәзә рамнары, кирәдә утыра авылның таңнары дип яза Сибгат абый. Рәшидә сукмагында гомер буе терлекчелектә эшләгән Вәлиева Рәшидә апай, ВДНХга, Мәскәүгә ВДНХга кадәр барган терлекчебез ул безнең. Рәшидә сукмагы уланы су буеннан үткән сукмагын һәм аның тал тирәккә охшатып тасвирлау, менә шуның хәтле нишкәләп тасвирлый инде. Кайта ул көтү алдыннан тоеп дөнья киңлеген. Әйтерсең майда Берлинга килеп кергән көн бүген. Бу монысы Әхмәт Шифат абыйга багышланган. Көтүчегә әйе. Әле икенче бер шигырендә Сибгат абый шушы Фат абыйны бөек дирижерга тиңли. 4 еллыгы гына бараны, бөек дирижер кебек үзен тота ди. Үз эшенең остасы. Әйе. Сибгат абыйның үз урамындагы
Үз урамындагы кешеләр белән аралашуын менә Мизифа апай белән, менә монысы Мизифа апай белән төшкән рәсеме, авыл башындарак кына торалар. Монысы Сибгат абый, шулай ук Гыният абый, Сибгатов Гыният абый, менә бу Сибгат абыйның күршесе. Менә аның бар бит әле шигыре сугышка кире әйләнеп кайтсак, 16 ят безнең тыкрыкта. 16 ят безнең тыкрыкта. Бөтенесе бар 16. Шул бер тыкрык узган сугышта ярты взвод кеше югалты дип яза шулай бит. Музеебездә шушы тыкрыктан 5-6 кешенең сугышка киткән кешеләрнең фотоларын урнаштырдык. Шуның ишесе бер гаиләдән киткән. Салихҗан, Сабирҗан, Галимҗан абыйлар. Икесе сугышканда ятып кала. Менә шул ярты взводка керә торган кешеләр инде берсе генә кире әйләнеп кайта һәм мәктәптә укытучы булып эшли Галимҗан абый. Инде менә музейның үзенә кайтсак, музей кайчан ачылган менә бу Күллекиме авылындагы музей? Чишмә башы. Сибгат абый үзе исән вакытта ук, моннан нәкъ 40 ел элек, быел аның бүлмәсе ачылуга да 40 ел булды, юбилее. 81 елның 26 декабрендә ачылды. Сибгат абый үзе һәм каләмдәшләре бу бүлмәнең ачылышына кайттылар. Бүлмәнең ачылышына. Шушы музейны оештыруда башлап бергән Луиза Пашәмсиева озак еллар музей директоры булып эшләде. 1994 елда музейны яңа мәктәп төзелгәннән соң шул мәктәпкә күчерделәр. 97 елның гыйнвар аенда музейның рәсми рәвештә ачылышы булды. 2021 елда, менә быел, җәйкене ремонт вакытында районыбыз башлыгы Хакимов Габдуллахат Галимханович Сибгат абый зуррак бүлмәле музейга лайык ул дип, үзенең фатихасын биреп, киңәшләрен биреп, моны бу идеяны дип әйтим инде Татарстан Республикасы президент аппараты җитәкчесе Сәфәров Әсгать Әхмәтович күтәреп алып, аларның ярдәмнәре белән зур иркен залларга күчерелде, яңа экспозициялар эшләнде. Шуннан соң заман таләпләренә җавап бирә торган техник һәм мультимедия җиһазлар кайтартылды. 2 залдан торган зур музей. Моның зур беренче бүлмәсе Сибгат абыйга багышлана, икенче бүлмәсендә безнең күренекле кешеләребез. Монда Лена Шагырҗан ярты өлешен алып тора шушы икенче бүлмәнең, Луара Шакирҗанова һәм Сәфәров Әсгать Әхмәтовичка стендлар ясалды. Аннан соң почет белгесе ордены кавалерлары, үз хезмәтләре буенча атказанган исеме алган башка авылдашларыбызның да фотолары урнаштырылды. Беренче музейда Сибгат абыйның үзе биргән бик күп экспонатлар, китаплары, киемнәре, аңа бүләк итеп бирелгән әйберләр. Аның эш бүлмәсе аерым пишмәк буларак ясалды шушы музей эчендә. Яңадан менә мин авыл турындагы темасына тукталып китәсем килә. Сибгат абыйны тикмәгә генә замандашлары туган як җырчысы дип атамыйлар. Беләсезме, нинди гади сүзләр белән ул үз туган авылын күкләргә чөеп мактый алган. Әүвәлге гадәт буенча борылдым сиңа тагын. Исәнме җанга газиз җир, илһамым, туган ягым, илһам бирүче җир, илһам бирүче. Менә без телгә алып үттек инде үрләре турында. Минем таныш янкеләр дигән бик матур шигырь бар, аның музыкасы да бар әле. Сезгә эндәшми мин кемгә эндәшим янкеләр. Җитте минем дә сезнең күк, картайдым дияр көннәр, әйевенә күрәсезме? Гади генә. Чишмәләр турында инде Сибгат абый кадәр язган, башка шагыйрь бармы икән дип уйлыйм мин. Чишмәләр бер тауда 10 чишмә. Күллекименең Фазыл чишмәсе дә бар, Фәтхи чишмәсе дә бар, Түбәнеш чишмәсе, Югарыш чишмәсе, бүгенге көндә Марс чишмәсе дип йөртелгән чишмәләр. Менә шушы 10 чишмәнең бүгенге көндә ичесеннән су эчәләр әле дә. Гәрчә һәр йортка трубалар буенча су килсә дә. Менә чишмәләрдән су эчәләр һәм Сибгат Хаким иҗаты да чишмә кебек халыкны сугарып яши һәм үзенең якташларын гына түгел, бөтен татар халкын киләчәккә барырга әйдәп бара. Янәшә дә атлап әйме. Нәкъ шулай. Сибгат абый 110 еллык юбилее менә
әле татар халкы яшәгәндә, Күллекими яшәгәндә, аның музее булганда Сибгат абыйның исеме әле яңгырар дип уйлыйм. Авылдашларыбыз да бик яраталар. Бүгенге көндә мәктәп стенасы эчендә Сибгат абыйның шигырьләрен укый икән, аннан да бәхетле шагыйрь булырга мөмкинме? Һич юк. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлсинә ханым. Менә сез шушы музейны булдыру белән, аны яшәтү белән нәкъ менә шушы изге максатка хезмәт итәсез. Һәм аның өчен сезгә зур рәхмәт. Алдагы көннәрдә дә яңа ачышлар, яңа экспонатлар, яңа табышлар юлдаш булсын. Һәм менә шулай музей турында ялкынланып, яратып сөйләргә насыйп булсын. Рәхмәт ясыз. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Сибгат Хәкимнең Татарстандагы Әтнә районы Күллекими авылындагы музей җитәкчесе Гөлсинә ханым Хәкимуллина булды. Без күренекле татар шагыйре, Татарстан халык шагыйре Сибгат Хәкимнең 110 еллыгына багышланган тапшыруны төгәллибез. Исән-имин булыгыз.